Яңасы каналында халкыбызның яраткан тапшыруы Җырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәләп. Җырлыйк әле. Sağlarmısınız muhterem milletvekiller, hemmegizge de matür sıhhatli yollar бүләк итү нияты белән без башлыйбыз. Әлбәттә инде бүген без җырлыйбыз. Алагына да түгел рәхәтләнеп күңел ачабыз. Ял итәбез. Бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә Җырлыйк әле. Әссәламу алейкум. Җырлыйк сөюче татар халкы. Бездән сезгә ялсынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле дуслар, һөнәри бәйрәмнәрне җырлап, күңелле итеп үткәрү безнең тапшырының матур бер йоласына әйләнеп бара. Июнь аенда без медицина хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәбез. Соңгы елларда дөнья халкына моңарчы билгеле булмаган мәкерле чир белән көрәшергә туры килде. Һәм әлбәттә, бу көрәшнең алгы сафларында зур хөрмәткә лаек булган медицина хезмәткәрләре тора. Менә шул уңайдан без бүген җырга моңга гашык булган табибларны, шәфкать туташларын чакырдык. Әйдәгез әле шушы урында көчле алкышлар белән сәламлик үзләрен. Менә алар бүгенге тапшыруның төп уенчылары. Үзебезгә алкышлык әле шушы урында. Безнең фәрештәләребез. Җанатарлар вазифасында үзебез үтәргә туры киләчәк бүген. Беренче уенчыбыз Илина Минхужина. Бу алкышлар сезгә, Илина. Икенче уенчыбыз Рушан Хәсәнов. Рушан Хәсәнов. Üçüncü oyunçumuz Dilariya Habibulina. Bu alkışlar sizge. İcat Türkümüz isminden bu izgi canlarga vakit tapıp kilgeniz için şiksiz zor rahmetlerimizni jitkirəsimiz kile bu alkışlar sizge bizning taraftan rahmet yüzünden biz sizni körübüzge şiksiz şadbız. Hallerigiz, keyiflerigiz nişik? Yaxşı. Oh, oyuncularımız hazır, muzikantlarımız orununda eydegiz eli. Özümüzçe matur itip, rahatlanıp Җырлыйк әле. Әйе, егетләр, кызлар, безнең тапшыруга килгән икән, барлык борчу мәшәкатьләрне, эшләрне онытып, рәхәтләнеп җырлыйбыз, килештекме? Сез әзерме? 1, 2, 3. Хоп, менә шундый. Менә шундый тылсымлы җырлыйк әле безнең хөрмәтле тамашачылар. Без дә дәвалыйбыз, ләкин җыр-моң белән. Хәзер инде дуслар, biz уен шартлары белән танышып китик. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала. Димәк инде уенның һәр өлешендә 30 балл алу мөмкинлеге бар. Беренче өлеш безнең Тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый сезгә халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп, исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Инде җавапның әзер икәнлеген без өстәлдәге музыка уен кораллары ярдәмендә белдерәбез. Әйдәгез әле хәзер кулга алыйк. Уен коралларын уйнап карыйк. Шыңлатыйк әле. Әйе. Менә шушылай иттереп җавапның әзер икәнлеген безгә белдерәсез дә, кырдагы көндәшләрегезгә сиздермичә җырлап исегезгә төшерәсез. Төгәл исемен җырның исем төгәл яңгырамаган очракта уен йөреше көндәшегезгә күчә. Бүген сез хезмәттәшләр түгел, бүген сез көндәшләр. Уен дәртен югалтмыйча шулай ярашып, матур итеп уйныйк әле дуслар. Барлык уен кагыйдәләре аңлашылса, уеныбызның беренче өлешен башлыйбыз. Тыңла әле. Тыңла әле. Бу кинди җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз. Беренче көй Нәҗип абый сезгә. Уен коралларын кулга алдык. Әйе, шундук белеп алдылар бер нотадан. Элина. Идел биту, киң биту, җырның исеме Аха, ашыкмагыз, төгәл җырлыйсыз. Су. Әйе. Су буйлап. Әйе. Буйлап, афарин, афарин. Кая сезнең алкышларыгыз? Җиңел аягыгыз белән бик тиз башланып китте һәм 3 нотадан ук аңлап алып төгәл җавап бирдегез. Төгәл җавабыгыз өчен сезгә 10 балл тәбриклик әле җәмәгать. Көнләшкәнне күрсәтмибез, яме алкышлыйбыз.
эштә эшләсәләр дә матур итеп, рәхәтләнеп җырлыйлар. Куллар белән үзләренә ярдәм итә, бер-берсенә карап, бер-берсенә ярдәм итеп, рәхәтләнеп җырлыйлар. Рушан рәхәтләнде инде. Аларга елмаймыйча карап булмый. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Әлеге тамашачыларыбызга булган бүләгегез өчен, килгәнегез өчен. Алга таба барабыз. Инде икенче сорау. Әйе, Нәҗип абый, сезгә. Исеме андай түгел. Матур җырлыйсыз, сезне туктатасыз да килми. Исеме, ха. Менә сез үзегез Алабугадан бүген монда килдегез. Инде күреп торам, Алабугага кайтасы килеп. Сагыну. Афәрин. Дөрес әйтәсез. Алабугага кайтасы килеп тора иде. Сагынып торабыз Алабуганы. Әйдәгез әле, Алабугага сәяхәткә барып кайтыйк әле бергәләп. 10 балл сезнеке. Мәдәтләнеп тә алдык. Жырга моңга сусаганнар әле ярый килеп калдыгыз безгә. Рәхәтләнеп киң сулап җырлыйлар инде, мин сиңа әйтим. Рәхмәт. Без инде беренче өлешнең соңгы соравына да күчәбез. Шәл бәйләдем җыры. Шәл дә бәйли торган егеткә ошагансыз. Барсында булдыра торган егеткә ошагансыз. Төгәл җавабы өчен Рушанга 10 балл истибез. 3 уенчы да тигезләште. Рушан, каян шул арада тиз белеп алдың? Мин шәл бәйләүчеләр ягыннан, Күпмара ягыннан. Менә. Гомумән аның һөнәре дә хирург. Тәбриклибез һәм әлеге җырны бергәләп җырлыйбыз. Сезнең белән моңланабыз да, дәртләнәбез дә, рәхәтсең. Менә шулай итеп инде безнең беренче өлешебез азагына да якынлашты һәм көтеп алынган парлак мизгел вакыты беренче уенчыбызга Элина Минхужинага килеп җитте.
Яңа ғасыр каналы һәр ойыншыға өзінің жырлау ұсталығы шабытын татар дүниясына көріну, танылу мүмкінлігі бере. Біз аны йылдызлы мезгіл, яғни парлақ мезгіл деп атадық. Әлігі елінің парлақ мезгіліне көшкенше біз сөзіні Нәжип абайға береміз. Біздің бүгінгі қонақтарыбыз ғади генә табиблар, шәфкать туташлары түгел. Алар өмірлерін сәламәтлек саклауга багышлаган династия вәкилләре. Елена Минхужина, ул Актанышта туып үскән табиблар гаиләсендә. Бүгенге көндә Казан шәһәрендә офтальмолог. Алга таба үз гаиләсе белән таныштырырга без сүзне Еленаның үзенә бирик. Ул утышлырак булыр. Нәҗип абый, Җырлыйк әле коллективы. Беренчедән рәхмәт әйтәсем килә. Шунда килүемә бик шатмын. Мин табиблар гаиләсеннән, әтием дә, әнием дә табиблар. Энем бүгенге көндә хирургиягә гашыйк. 6-нчы номерлы хастаханәдә хезмәт куям. Шушы форсаттан файдаланып, үземнең гаиләмә һәм коллективыма котлаулар җиткерәсем килә иде. Беренчедән, миңа үрнәк булып, күрсәткеч булып, медицинага юл күрсәткән һәм мәхәббәт уяткан, 40 елдан артык табиб булып эшләгән әтием Ленар Минхужинга шиксез рәхмәтемне, кайнар сәламемне һәм котлауларымны җиткерәсем килә. Аның юлыннан атлап, хирургиягә гашыйк булган, бүгенге көндә алдынгылыкларны алган энем Булат Минхужинга әлбәттә һөнәри уңышлар телим. Республика офтальмология хастаханәнең баш табибы Дина Камил кызына тудырган мөмкинлекләре өчен рәхмәтемне һәм котлауларымны җиткерәм. Әлбәттә инде Актанышка да сәламсыз калдырмыйм. Актаныш районы медицина хезмәткәрләренә, Токталачык амбулатория коллективына котлауларымны җиткерәм. Үзәк район хастаханәсенең баш табибы Айдар Рәфкать улына, үзебезнең район Актаныш районы башлыгы Энгел Наваповна кайнар сәламнәремне һәм котлауларымны җиткерәм. Энгел Навапович ул минем шәхсән һөнәри үсешемдә бик зур роль уйнады. Аңа да әлбәттә рәхмәт. Һәм бүгенге сәхнәдә инде мин Равия Гаязовна Мусинасыз тормас идем. Ул бүгенге безнең Россиянең һәм Татарстанның атказанган табибы. Ул беренче адымнарны шушы сәхнәгә яшәргә ул ярдәм итте миңа. Аңа кайнар сәлам һәм котлаулар. Шәхсән үземнән әйтәсем килә инде сәнгатькә һәм җырга мәхәббәт уяткан Эльмира Павалиевага, Мәгъсүм кызына зур сәлам һәм рәхмәт. Барлык медицина хезмәткәрләренә бүләк итеп шушы җырымны башкарам. Әлбәттә барчабызга саулык, сәламәтлек, uzun гомерләр телим. Бик зур рәхмәт. Без сезне түземсезлек белән көтәбез, җырлатырбыз тиздән, әмма ләкин әле без сезнең уйныбыз тәртибе буенча бәхетегезне сынайбыз бар. Шуңа күрә игътибарыгызны экранга юнәлтегез әле. Җаныңызга хуш килгән уен коралын сайлап алып безгә әйтегезче. Мин үзем 7 ел фортепиано классында белем алдым. Рездаилды сынага зур сәлам. Һәм шуңа күрә инде күңелемә бик якын рояль. Рояль ашыйк әле зинһар өчен. 30 бал. 30 бал, нәтиҗәдә 40 бал. Еленаның. Алкышлар, көндәшмибез. Парлак мизгел. Күзләремдә минем нурлар кимик сыман, нурсыз каллар кебек җырларымда сүзләр. Әй сөеклем синең, исең минем өчен әле һаман зәңгәр томан. Синең хисең зәңгәр томан.
Рәхмәт сезгә, Илина. Шундый мөләйимсез, сезгә шундый карап кына торасы килә. Сезнең күзләргә карасаң, менә сезнең саф, чиста күңелле кеше икәнегезне аңлап була. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Шундый табибларыбыз күбрәк булсын иде. Сезнең кырга кергән пациентлар, сезнең күзгә карасалар, бернинди наркоз да кирәкми. Кирип, шунда кирип югалалар, адашалар. Чын-чынлап башкаруыгызга килгәндә инде Рушан белән Диләрия ханым да түзеп тора алмадылар, сезгә кушылып җырладылар. Барлык тамашачыларыбыз да сезне хуплап, сезгә кушылып җырлап утырганнардыр, һич шиксез. Рәхмәт сезгә. Без инде дуслар, шушы матур алкышлар белән алга таба барабыз, икенче өлешкә күчәбез һәм әлеге өлештә безгә инде төп уенчыларга яхшылап уйларга кирәк була. Чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тизмә чыгачак. Сез бу сүз тизмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Әлеге өлкәдә кайсыгыз тапкыррак икән, өлгеррәк икән, тиздән белербез. Тикшерәбез. Икенче өлешне башлыйбыз. Уйлары Игътибар белән экранга карыйбыз. Икенче өлеш, беренче сорау. Укыйбыз, отабыз һәм җавап бирәбез. Әле тагын. Ашыкмыйбыз әйе. Алга таба ачабыз сүзләрен, җавап юк. Шулай ук җавапның әзерлеген өстәлдәге музыка уен кораллары белән. Урыннан кычкырмыйбыз, уен коралы белән зинһар. Беләсез бу җырны барыгызда. Елмай әле тагын. Салават Фатхетдинов. Шәфкать туташы. Шәфкать туташы. Диләрия ханыма бирик әле 10 баллны төгәл җавабы өчен, өлгерлеге өчен, нәтиҗәдә аның 20 балл. Рәхмәт. Уеныбыз тәртибе буенча бергәләп җырлыйбыз. Әйе. Шулай күңелле бездә дип әйтәсе килә әлеге җырдан соң. Ой, ышады сезгә бу җырыймы? Үзебезнеке бит тегез бит. Елмаерга һич тә соң түгел дип әйтәсе килә шушы урыннан соң. Елмаеп яшәргә насыйп булсын һәрберегезгә дә. Елмаю бит ул гомерне озын айта. Елмаеп торырга тиеш. Әйе, дөрес әйтәсез. Рәхмәт. Без инде икенче сорауга күчәбез, җәмәгать. Гел елмай. Ага. Рушан. Өметімні үзмәгенә дигән җыры бу. Моны Илһам Шакиров та, Илһам Валиев та җырлый. Әйе. Шуның җыры бу Гел елмай дигән җыр. Дөрес. Күрдегезме дип белмәдем. Классик җырчыларны яхшы белүче егетләр, кызлар бездә бүген. Дөрес, өметемне үзмәгенә төгәл җавабы өчен без инде Рушанга 10 балл өстибез, нәтиҗәдә аның шулай 20 балл.
Күптен ишеткән юк әлеге җырны. Сагындырган шул хәтле. Тапшырубызның төп вазифасы инде онытылып бара торган җырларыбызны хәтерләребездә яңадан яңарту. Тагын бер вазифабыз үтәлде дигән тынычлык белән алга таба барабыз. Алда безне икенче өлешнең соңгы соравы көтә. Саласы иде дигән. Саласы иде дигәнне сез тезмә. Алга таба чабыз, әлегә җавап юк. Йөрәкләргә саласы иде. Йөрәкләр, ага. Уен коралы белән. Уен коралы Уен белән. коралы белән, әйе. Жан, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр. Аллакаем. Төгәл итеп җырлагыз әле. Йөрәкләргә саласы иде. Әйе. Ак чәчәкләр, ак апак кебек, саф күңелле каласы иде. Рәхмәт. Ак чәчәкләр. Афәрин. Бүгенге темага инде бигрәк тә кагыла торган безнең җырларыбыз. Шулай. Бәйрәм белән сезләргә. Рәхмәт. Рәхмәт. Барлык табибларга бүләк булып яңгырасын әлеге җырыбыз. Шулай итеп инде безнең икенче өлештә тәмамланды. Димәк инде парлык мизгел вакыты безнең Рушанга килеп җитте. Рушан Марат улы белән таныштыру өчен сезне гомерен сәламәтлек саклауга багышлаган әнисенә Рәсимә ханыма бирәбез. Рәхим итегез, саулармысыз? Саумыз Рәсимә ханым. Барыгызга да Марат төбәгеннән ялкынлы кайнар сәлам. Минем уртанчы улым Хасанов Рушан Марат улы Казан медицина университетын тәмамлап, бүгенге көндә Казан шәһәренең 7нче хастаханәсендә нейрохирургия бүлегендә нейрохирург булып эшли. Рушан кичкенәдән бөтен һөнәрләргә дә гашыйк булды. Гашыйк иде. Кай вакытта әйтеп куя торган иде. Әни ничә мине культура институтына кертмәдең син дип тәген. Без үзебездә музыкаль гаилә дип әйтә алам. Чөнки әтисе баянда да гармонда да уйный. 60 яшендә булса да, бүгенге көндә дә 15-20 минут ул баянны кулына ала әле. Мин аның янында җырлыйм инде һәр вакыттагыча. Бәлки Рушанга да шушы сәләт бездән күчкәндер. Фырсаттан файдаланып, туганнарыма, барлык авылдашларга сәламебезне җиткерәм. Һәм дә Күкмара район хастаханәсендә бергә элек эшләгән хезмәттәшләремә кай ялкынлы кайнар сәлам һәм үзебезнең һөнәри бәйрәмебез белән котлыйм барыгызны дагын. Рушан улыма да авыр һәм катлаулы һөнәрендә уңышлар телим һәм һәрбер килгән пациентын ачык чырай белән кулыннан килгәнчә ярдәм итеп озатып калсын иде. Рәхмәт. Рәхмәт. Шундый тәрбия булганда һичсез. Рәхмәт сезгә, Рәсимә ханым.
Менә бит, иҗади гаиләдә үскән икән безнең Рушан. Шуңа күрә аның күңеле гел җырлап тора. Ул гел хәрәкәттә сизгән булсагыз, хөрмәтле тамашачылар. Йөзендә гел елмаю дип әйтәсе килә. Инде тизрәк Рушанны тыңлыйсы килә. Шулай да Рушан, уеныбызның тәртибе буенча біз синең хәзер бәхетеңне сынайбыз. Куркыныч яңгыраса да куркыныч түгел, бары игътибарыңны экранга юнәлт. Безнең баллар алмашынып тора. Шуңа күрә җаныңа хуш килгән сайлап алып әйт. Мин сайлыйм барабанны. Бәрмә уен коралларын сайладылар әле. Ох! Яхшы булса ярар иде. Нишлисең инде? Барлык минем авылдашларыма, Кукма районнарынан Байлангар авылынан зур сәлам. Әниләремә сәламәтлек телим, аларга бик зур рәхмәт. 7нче хастаханәдә хезмәт куя торган барлык кичкенә медсестрадан алып, баш врачка кадәр баласына да шушы һөнәри бәйрәм белән сезне котлыйм. Алга таба исән-сау эшләргә өчен һәм форсаттан файдаланып, үземнең укытучым Бәрьязиевна Вакказованы туган көне белән, гомер бәйрәме белән, юбилей белән котлыйм. Гомер таңнарыбыз атаган көнне сарыку белән көтүп алучы безнең өчен кадерле йөкләр күтәрергә әзер калучы әниләр мәрхәмәтле безнең әниләр җиргә матурлыкны илгә батырлыкны сез бирәсез гүзәл әниләр. Сездә яши сүрелмәсле хисләр, йөзегездә шәфкать нурлары, сезнең җырлар аша күчә безгә, туган халкыбызның җырлары. Әниләр мәрхәмәтле безнең әниләр, җиргә матурлыкны, илгә батырлыкны сез бирәсез гүзәл әниләр. Якты йолдыз кебек сез балкыйсыз, тормыш юлларыбыз күгендә, иң кадерле бер кешебез булып, сакланасыз күңел түрендә. Әниләр мәрхәмәтле безнең әниләр, җиргә матурлыкны, илгә батырлыкны сез бирәсез гүзәл әниләр, җиргә матурлыкны, илгә матурлыкны сез бирәсез гүзәл әниләр. Хактан да әфәрин диясе генә килә. Безне дөньяга китергән әнкәйләр каршында без һәммәбездә мәңге бурычлы һәм әлеге бүләге барлык әниләргә булды. Рушанның рәхмәт сиңа. Шундый рәхәтләнеп җырлады, барлык күңелен бирде. Барлык әниләр дә сиңа рәхмәт әйтәдер.
Сезнең каршыда Казан шәһәре 7-нче хастаханәнең нейрохирургы Рушан Хәсәнов чыгыш ясады. Бу алкышлар сиңа, Рушан. Менә шундый табиблар да бар, Аллага шөкер. Шушы алкышлар белән без инде 3-нче өлешкә күчәбез һәм бу өлештә безнең төп уенчылар видео сорауга җавап эзлиләр. Әлеге видео сюжетларда төшергә ризалыкларын белдергән һәр кемгә без үзебезнең шиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бу язмаларда алар бер нинди әзерлексез, таныш булмаган җырны җырларга тырышачаклар. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Әйдәгез, уеннардан югалтмыйча 3-нче өлешебезне башлыйбыз. İxtibар белән карыйбыз, отабыз, җавап бирәбез. Җырлап искә төшерәбез шулай. Таныш йөзләр Рәвия ханым сезгә ярдәм итә. 7-нче хастахана табиблары менә. Рәвия Гаязовна. Мухина. Тута. Әйе, безнең икенче уенчыбызның җавабы Һаваларда чакыш. Ягъни төгәл исеме парлы, ягъни парлы түгел. Ике аккыш. Ике аккыш әлбәттә, ике аккыш әзрәк ярдәм иттем. Диләрә ханыма нәтиҗәдә аның 40 балл. Дуслар, тәбриклибез. Тәбриклибез. Шулай көчле итеп әйтеп куясыз, сезгә балл бирми мөмкин түгел. 10 балл сезнеке һәм нәтиҗәдә 40 балл. Җыр булса да, егетләр, кызлар һич сынатмый, рәхәтләнеп барсында беләләр, җырлыйлар. Афарин генә дип әйтәсе кала инде. Безнең кешеләр. Нәкъ шулай инде тапшырубызның гомумән 2 генә сорауы калып бара. 2 видео язмасы калды. Элина
Әз генә сынга калдың. Әне төгәл җавап бирергә дә кирәк. Талларга карап моңаям, лиләлә, лиләлә, лиләлә. Үттегез сез аны. Төгәл исем кирәк. Төгәл Сез ул исемен үттегез. Талларга карап сөенәм. Талларга Юк. Талларым инде, талларга карап. Кызганычка каршы уен йөреше башка уенчыга күчә. Төгәл түгел. Инде безнең икенче итеп Илина үзенең җавабы әзерлеген белдергән иде. Рушанныкы да әзер дип беләм. Рушанныкы әзер, ул белә дә. Урыннан кычкырмагыз, яме? Әгәр Илина төгәл җавап бирмәсә, Рушан бирәчәк җавапны. Таллар сүзе бар, ләкин Онда сандугач. Сандугач. Сандугач кирде күңелгә. Сандугач кирде күңелгә. Илина, афарин. Ох, ярдәм итәсе килә, ләкин ярдәм итәргә ярамый. Төгәл исемен әлбәттә Илина туташ үзе әйтте һәм аңа төгәл җавабы өчен 10 балл өстәлә, нәтиҗәдә 50 балл. Тәбриклибез, җәмәгать. Шушурында инде хөрмәт дуслар, үзебезнең тапшыруыбызның музыкаль инструменталь ансамбленә дә рәхмәтләребезне җиткерү кирәктер. Кирилов Николай, Арсен Шамсетдинов, Дина Закирова, Нәҗиба Бәдретдинова. Бик рәхмәт сезгә. Җегетләр, кызлар, сез әзерме? Соңгы сорау, игътибар. Илина өлгеррәк булды. Әлбәттә. Килен төшкәндә. Һичшиксез. Алкышлар белән Илинага өстибез 10 баллны, нәтиҗәдә аның 60 балл, җәмәгать. Рәхмәт. Белгән җырың ничек уңыш китерде? Белдем бу җырны. Бу җырны бик яхшы беләм дисең, Илина, үзең кияүдәме? Исәптә. Алла бер саймы. Тәбриклибез. Элинаның туйына репетиция булды бу. Ансамбль белән киләбез, шакыргына. Рәхмәт. Дуслар, инде безнең парлак мизгел өлеше 3нче уенчыбызга Диләрия ханымга килеп җитте. Инде Диләрия ханым белән якыннанрак танышыр өчен сүзне аның кызына Аделинага бирәбез. Ул шулай ук шәфкать туташы. Рәхим ит, Аделина. Бу алкышлар сиңа.
салмысыз. Хәерле көн, исәнмесез? Әйе, без инде Алабуга шәһәреннән булабыз. Минем әнием Диләрия Галиәхмәт кызы Алабуга шәһәрендә 30 ел хезмәт итә. Әниемне эшендә күзләгәч, үземнең дә хыялым туды. Менә инде 4 ел буе үзем дә әнием белән бергә шәфкать туташы булып Алабуга шәһәрендә шифаханәсендә хезмәт итәбез. Әниемне эшендә бик яраталар, хөрмәт итәләр хезмәттәшләре һәм пациентлары. Әнием ярдәм кулыгына да түгел, сүзе белән дә, җыры белән дә терелтә дә, яшәртә дә кешеләрне. Менә инде күптән түгел 21 май көнне Зәй шәһәрендә узып китте Спартакиада медицина хезмәттәшләре арасында. Катнашты 6 район. Һәм без Алабуга шәһәре 1нче урын яуладык. Әнием белән бергә катнаштык. Без үзебезнең һөнәребез белән бик каты горурланабыз һәм эшебезне яратып башкарабыз. Ой, рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Уңышларыгыз дәвамлы булсын дип әйтәбез. Бәйрәм белән сезне. Диләрия ханым инде үзенең кызын күзләре тулып тыңлап торды. Үз кызы өчен горурланып басып торды. Гомер-гомергә шулай горурланып яшәгән насыйп булсын дип сезгә күчәбез. Хәзер без сезнең бәхетегезне сыныйбыз. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез әле. Безнең балалар алмашынып тора. Гомер буе скрипкада уйнарга кызыксындым. Кызыгам. Әйдәгез әле бүген скрипканы сайлыйм. Динә безне сайлады безнең Диләрия ханым. Ашык әле. Артында ничә балл булыр икән дигән генә бер 10 балл. Тәбриклибез, котлыйбыз. 0 түгел. Иң мөһиме Нәтиҗәдә 50 балл. 50 балл. Тәбриклибез. Бүгенге тапшыруга мин бик сөенеп килдем. Барлык медицина хезмәттәшләрен шушы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Эшегездә уңышлар, гаилә бәхете телим. Алабуга шәһәренең баш табибына Сафаров Рамил Рифкатовичка, Гайтин Азат Сунгатовичка, профком идарәсе Румия Рифкатовна, Нурия Галимзяновларга бик күп сәлам әйтәсем килә. Алга табадагын шулай бергәләшеп яшәргә язсын, эшләргә яшсын. Һәрберегезгә дә исәнлек, тазалык, бәхет телим.
birge jırlagan jırlar. Alda kütün uçraşular, birge jırlagan jırlar. Бик зур рәхмәт сезгә, Диләрия ханым. Тапшырыгызга шундый матур нокта куйдыгыз дип әйтәсе килә. Тавышыгыз шундый матур яңгырап тора, тыңлыйсы гына килеп тора торган. Саф. Бүгінгі тапшыруыбыз қонақлары бірсіннен-бірсі талантлы деп әйтәсе килә. Сезгә киңәш сұрап келген пациентлар жырлык әлдә жырлағанығызын танып, рецептны алырга онытып, автограф алып чыгып китергә мөмкиннәр. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур, мөхтәрәм дуслар. Инде төп нәтиҗә ясар вакытта килеп җиткәндер. Беренче уенчыбыз Илина Минхужина. 60 бал иясе. 60 бал дип әйбәтләп хуплап, алкышларга кирәктер. Икенче уенчыбыз Рушан Хасановның 20 бал. Диләрия Хәбибуллина 50 бал иясе. 50 бал иясе. Шулай итеп инде тапшыруыбызның җиңүчесе дә беренче уенчыбыз Илина Минхужина. Татар җырын югары зәвык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дип язылган мактау дипломы белән бүләкләнә җиңүчебез. Бу диплом сезгә бик зур рәхмәт. Соңгы килүегез булмасын. Алда көтсен очрашулар, бергә җырлаган җырлар, шулаймы? Безнең бүләкләр моның белән генә шикләнми. Һәрбер уенчыга без Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, профессор, төрки телләрне өйрәнү академиясының мөхбир әгъзасы Фәрит ага Юсуповның бүләкләрен тапшырабыз. Бу китапта Себер татарларының 370 музыкаль әсәре тупланган. Әлеге мирас безнең онытылмас татар сәхнәләрендә яңгырар дигән өмет белән бирәбез әлеге бүләкләрне. Җырлап яшик, мөхтәрәм дуслар, әлеге җырларны отып, янәдән безнең тапшыруларга әйләнеп кайтырга насыйп булсын сезгә. Рәхмәт бик зур. Шулай итеп, мөхтәрәм тамашачылар, бүгенге матур тапшыруыбыз азагына якынлашты. Бүгенге тапшыруыбыз медицина хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан әзерләнде. Күрәсез дуслар, сәламәтлегебез сагында торучы әлеге яшьләр җыр-моңга, сәнгатькә дә урын табалар. Чөнки җыр ул иң көчле дару. Иҗади уңышлар телибез аларга. Сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алина һәм Азат Кәримовлар исеменнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп саулашабыз. Сәламәт булыйк, җырлап яшик. Киләсе очрашларга кадәр